Салмак кына яуган карлар, тынлыкка чумган агач куаклар. Шып-шын әкият, мөгъҗиза. Гаиләдә ир белән хатын да бер-берсенә әнә шушы мөгъҗизаны булдырырга омтыла. Бүгенге героебыз исә эшендә дә, тормышында да әлеге мөгъҗизаны үз куллары белән эшләргә омтылучылардан. Хәләл җефетмә ул, бәрием дип эндәшә. Шаллы дигән гүзәл калада әти-әнисенең сөекле баласы, якыннарының куанышы булып, Лилия атлы бер кыз үсә. Әкиятләр, курчаклар яратучы, озын тылымлы, үзе дә курчак кебек гүзәлкәй, һөнәрен дә гаҗәеп сәнгать дөньясы белән бәйләргә була. Кызыбыз шәшкәдәй бөреләнгән вакытта, шушы ук шәһәрнең икенче ягында тымрап торган зур күзле баһадир егет буй җиткерә. Аның да хыяллары Лилиянекенә охшаш. Тик әле алар бу хакта үзләре белмиләр генә. Әкиятнең башы, вакыйгалар чылганышы, мавыктыргыч тукталышлары була. Хуҗи Әхмәтовларның гаилә тарихы да кызыклы булыр иншалла. Карашларын еракка төбәгән, тынып калган курчаклар дөньясында вакыт үз көенә агасыман. Сәхнәдә репетиция кыза, залда беренче тамашачылар күренә, без исә уларда шыпырт кына читтән күзәтәбез. Дилүс бүген шушы театрның әйдәп баручы актеры һәм талантлы режиссер да. Сәхнәгә гыйшыклык канына сеңгән ир-ат үзен һәр юнәлештә сыный. Курчакларга җан өреп, сабыйлар гына түгел, өлкәннәр өчен спектакльләрдә уйнауда якын аңа. Нигезенә яшәеш кыйммәтләре салынган әкиятләрне режиссер буларак тамашачысы күңеленә җиткерүдә йөрәгенә май. Әлеге омтылышлар барысы да балачактан. Җитди башлангычы, театр училищесы һәм сөйгәне белән очрашу насыйп иткән Шаллы курчак театры. Шаллы театрында эшләдем, Шаллы курчак театрында. Һәм без шунда таныштык. Лилиянең ул инде ничек дип әйтим, язылган язмышы. Чөнки ул үзе генә Казанга китеп тә яшәп караган, минем белән очрашканчы. Аннары кире Шаллыга кайткан. Һәм минем белән кире Казанга килде. Шушы танышу мизгелләре ничегрәк булды, Лилия? Хәтерлисеңме? Әнием әйткән иде, кайт инде Шаллыга, Шаллы театрында эшкә керергә мөмкинлек бар, тырышып нитеп карап, барып карап, белешеп. Мин педагог организаторы булып килдем инде. Топ-туры Дилүсләр бүлмәсенә инде, актерлар бүлмәсенә. Шунда иң беренче Дилүс белән таныштырды Игорь Юрьевич. Минем киләчәктә булачак ирем Дип тыймладың инде. Дип тыймладым. Ә син нәрсә дип тыймладың икән, Дилүс? Менә бер кыз килә, Найля Пагараева укыган, Казанда сәнгать институтында дип инде шулай сөйләде дә. Безгә килә, мин аны алырмын инде, артист итеп, педагог булып килергә җыена инде ул дип. Без очраштык та инде. Ул шундый бәләкәй генә буйлы, тыйнак, кап-кара озын чәчле, шушылай. Һәм күрү белән инде теге ничектер йөрәктә әзрәк тетрәндергеч шундый хисләр булды инде. Һәм белмим, беренчедән мин аны теге яклысым килде инде. Килеп кергәч мин аңа инде ярдәм итәргә тырыштым, аңа атырга тырыштым, син әйтәм, менә шунда бар, шу үзеңә эш киемнәре ал дип инде, безнең эш киемнәре бар инде, репетиционный киемнәр бар иде. Алып барып аңа чешкалар алдырттым, әйтәм, менә шуннан ал, репетиция кер, кара, өйрән, курчакларны тотарга, әйтәм, курчаклар белән идарә итәргә өйрәнергә кирәк. Репетиция вакытында бер җир бар иде, Дилүс башкаруында. Ул җырлап китте дә, мин куштым, минусовкасын, минусовка дип әйтәйме. И шушында
теге Күңелдә күбәләкләрең уша башлаган. әйе, шулайрак дип әйтик әйе. Шундый җыр ул. Шулай кіріп кетті, игіл күн сайын шуны тыңлыйсым келген еді. Менә ничә репетиция барды, бір атнамы, ике атна хәтерләмим иде, но шул җырлаганда гел көтеп тора идем. Шул җырны. Спектакльдәге Лилиянең күңелен кузгаткан җыр яшь егетнең сөйгәненә мәхәббәт аңлатуы турында була. Әкияттә генә түгел, тормышта да егетнең сөю геле береләнә. Җырдагыча кызның йөрәген яуларга тырыша. Әниләре шунда театр янында гына тора инде. Мин гел икенче якта торам. Ярай, итәм, миңа да шул якка дигән булып. Бергә шулай затша башладым инде. Беренче көннән бәбием дип өндәшәме сиңа? Юк, менә хәзер әйтәм. Мин аңа исем белән дәштем. Дилүс, ул миңа Лилия. И берничә көннән соң ул миңа Лилия Дилүс бик теге каты нитә ишетелә. Әйдә берәр икенчерәк үзебезгә дәшик ди. И менә шул көннән үк иң беренче җимеш дип дәштек үзебезгә. И күнгә кадәр җимеш дип бер-беребезгә дәшәбез. Ул миңа җимеш, минем телефонымда да язылган җимеш. Ул мин аңа, ул миңа җимеш. Әмма аның телефонында бәбием дип язылган бит син. Икенчерәк. Язылган инде диктелектә. Мин аны теге әниләргә беренче таныштырырга алып кайткач та, алып килгәч, әни шулай карады да, "Оба! Бигрәк акыллы бәләки кыз, кайлардан таттың, син бу кызны рәнҗетә күрмә инде улым" диде. Шуннан теге, ул әйтәм бит, бәләки генә шундый узун чәчләре белән теге, шун ябык кына, шуңа бәбием булып калды инде ул минем өчен, һаман да бәби инде. Әкиятне булдыруч итенме? Тормышта һәм театрда. Театрда бик җиңел. Менә тормышта авыррак. Тормышта барыбер һәрбер кешенең үз характеры бар, һәрбер кешенең үз карашы бар тормышка. Теге җиңел генә әйтәләр, бу тормышта тырышсаң кешене үзгәртеп була дип. Буладыр. Мин үзгәртергә тырышмыйм, чөнки өйләнер алдыннан кемгә өйләнәсен белдем. Мин аның әти-әнисен дә бик хөрмәт итәм, чөнки аның әнисе дә шулай сабыр, тыйнак. Лилия ул бик сабыр кеше. Миңа бит түзәргә дә кирәк. Тормышта әкиятне барлыкка китерү авыр. Театрда бик җиңел. Аны чагыштырып булмый. Тормыш итү курчаклы уйнау түгел. Әмма уйыны чыны бергә үрелгәнен дә онытмыйк. Курчаклар дигәннән Хуҗа Әхмәтовларның балалары театрның фанатлары. Күп спектакльләрне яттан беләләр. Әтиләре эшендә алар еш кунак. Үзләре дә уйнарга яраталар. Тик зур бер искәрмә белән. Фәкать гаилә сәхнәсендә генә һәм якыннары өчен. Үтә тыйнак, аз сүзле, күбрәк диккать белән тыңлыйлар. Аралашуга килгәндә камераны да өнә бетермиләр. Нишләтәсең? Сабыйлар. Әкиятләргә мәхәббәт балачактан башлана бит инде ул һәрберебезнең. Дилүснең балачагы нинди иде булды? Дилүснең балачагы бик күңелле булгандыр дип уйлыйм инде. Кичкенәдән үк бик тырыш, бик акыллы, бик уңган булды инде ул. Аның оештыру сәләте бик көчле иде. Шуңа күрә дә инде менә мәктәптә 1нче класска кергәндә ул елны хор классы, театр классы ачылды безнең мәктәптә. Мин үзем инде укытучы. 39 ел эшлим мәктәптә, татар мәктәбендә Чаллыда. Күп һөнәрләрне ир бала әтидән өйрәнә. Нинди һөнәрләргә өйрәтергә тырыштыгыз үскән вакытында? Вакытта аларны инде үзем шунда нәрсә эшлим, шунда булышып бирде инде ул гел. Алар бөтен әйбергә оста, нәрсә ала кулында бөтен инструмент белән бөтенесе белән эшли белә. Балта тотса балта белән эшли. Әле монда бакчага кайткач та җәй буе шунда әле бер нәрсә төзей, әле икенче бер тик тормый. Безгә дә кычкыручыда алай теге кайыш түгел яңа кабыл иттереп сугышда булмады. Үстек, тәрбия шундый иде. Мин бит инде авылда үстем. Безнең дәвани ул
ничек дип әйтим, шундый шаян һәм бик тирән фикерле кеше. Һәм хәйләли беләдер ул. Без теге бик күп идек. Һәрберебез кайта идек каникулларга. Һәм шул вакытны шаулашадыр та инде, шабышадыр та. Төрле яшьтә төрле чак булды бит инде. Шунда хәйләләп кенә куя иде. Иң шундый зур хәйләсе теге балачактан истә калган. Әгәр бу эшне эшләсәгез, мин сезне кич кунакка барам дип әйтәдер. Без инде каяп барасың, каяп барасың? Каяп барам? Бик кызык җиргә абзар артына дип әйтәдер. Без теге бик бәләкәй булганбыздыр инде. И, сөенәдер. О, абзар артына барабыз, абзар артына. Бербез дә аңламагандыр инде ул абзар артын шул. Бакча икәнен. Хәзер балаларга шундый хәйләләр белән генә тәрбияләп буламы? Хәйлә белән булмый. Һәр балаларны кызыктырып та булмый бит. Хәзерге балаларны кызыктыру түгел, аларны ничектер теге русча әйткәндә стимулировать итеп тә булмый. Хәзер бит Аллага шөкер дип әйтсәң була инде. Барай бер бар, теләгән барлык әйберләре бар. Нәрсә телләр бөтенесе бар. Шуның өчен тырышып теге, шуның өчен тырмашып яшәүче юк хәзер. Ничек тәрбияләргә соң? Бары тик яратып, алар сине хөрмәт итәргә тиеш, алар сине тыңларга тиеш, яратырга тиеш. Әти буларак, әни буларак. Без дә шулай үстек. Каникулга чыгу белән кайталар. Сентябрьнең 30 августта гына китәләр. Август көнне мин педсоветтан чыккач, әтисенең туган көне 29-ы, менә 29 көнне китәбез без. Әтиләре белән китмиләр дә калалар. Шуның кадәр яраталар, булышалар, шулай ук балалар да эшкә өйрәнсен дип һаманда, саф һава булсын, үзебезнең җимешләрне ашасыннар дип, иркендә йөрсеннәр дип шуның өчен алдыралар. Оясында ни күрсә, ышканда шуны кылыр дигәнне Дилүс тә, әти-әниләре дә күңелләренә күптән уелган гамәлләрен дә чагылдыралар. Өлкән буынның гыйбрәт сандыгы хәзинәсен еш барлаган Дилүс. Хәзер исә бабалары, оныклары өчен остаз. Шул балалар гади хезмәтне, балта чүкеш тоту, җир эшен белеп үсеннәр өчен бакчаны махсус булдырдык ди Дамир агай. Ике ир бала тату үстеләрме соң Дамир агай? Әкәмәт бер сугышмадылар. Кызлардан да яхшырак булдылар. Берсе бер атна пастель җыештыра, берсе кухняда савыт саба җыештырып, ворты игеннәр менә. Бер атна берсе, бер атна ширатлап, өйләнгәнчегә хәтле шулай булдылар. Әни әйтәйди инде, авылга кайтабыз бит инде, каникулга кайтабыз. Кызым, алар берәр кычкырышалармы? Авыйсы, менә бу ак дип әйтсә, әйе, ак дип әйтә, кара булса да. Игезәкләр кебек киендердек без аларны бер яшькенә булгачтан. Шулай үстеләр. Бер аларның андый проблемалары да булмады. Хәзер дә шулай хуплыймысың абыйсының сүзләрен гел? Ак дисә, ак дип торама. Ну, була торгандыр инде, белмим, хәзер бит инде абыйның үзенең аерым гаиләсе инде булай бергә бәйрәмдә иде, бөтенсендә бергәләшеп үткәрәләр инде. Тату бергә. Бер сүзләр югалай. Бала белән шөгыльләнергә кирәк. Бала белән иң беренчедән үзеңне күрсәтергә кирәк. Ул барыбер бездә бит инде әти-әнигә карап үстек. Һәм ул да сине менә шулай карап күреп үсәргә тиеш. Ничек булырга икән, алар бит инде сүздән генә түгел, күз белән дә күрәләр. Тәрбия вакытында син үзең үрнәк күрсәтергә тиеш беренче. Син һәм синең якындагы дусларың килгән. Ул бит алар бит күрәләр. Синең якыныңда нинди кешеләр. Эшкә баргач та күрәләр. Әтинең әнигә булышканында күрәләрдер инде. Буламы андый вакытлар? Була инде, барыбер теге. Юк дип әйтә алмыйм. Балалар белән инде күбрәк, балалар белән. Вакыт булганда мин һәр вакыт балалар белән инде. Театрда иртәрәк җибәрсәләр дә кичәммә, мәсәлән, иртәрәк җибәрделәр, мин шалтыратып куйдым. Мин әйтәм, минем вакытым бар. Әгәр эшең бар икән, эшлә, үзем балаларны алам, нитәм. Биюгә дә барам, аннары футболга да илтәм, кичкенәсен дә садиктан алам, үзем алам, шалтыр. Барыбер теге аңлыйм ит инде, аңа авыр үзенә генә. Өйдә сиңа булышамысың эшләргә? И эшләрендә нәрсә? Пешерүләр, төшерүләр? Әйе. Бик әйбәт пешерүче дип әйтик. Көн саен түгел.
но атнага бер тапкыр менә шул ял көнне инде ул ял көнгә чыга. Бик тәмләп балык кыздыра, коптит әйтә. Пешерә ул бөтенсен дә белә. Менә аның туган көне 29 август иде бит. Безнең инде ул традиция. Электән үк авылдан без 29 гына килә идек. Чөнки илек лагерьлар юк иде, теге пришкольный лагерьлар. Мин дә укытучы булып та 29 гына килә идем алар белән. Иртән әниләрне, әтиләрне, бөтен аларның иптәшләрен, әби бабайларны бөтен урманга алып чыга идек. Иртән авылда туган көн үткәрә идек. Аларны бүләк итеп алып кайта идек. Аннан соң инде кичкә килеп монда кем ит турый, кем бәрәңге турый, бөтен туганнар безнең Чаллыда. Алар кичкә киләләр инде. 2 тапкыр үткәрде гомер буена шулай. Алар ашарга да пешерә белә. Хуҗалык, көндәлек эшләрне генә түгел, Раушания апа белән Дамир абый гаиләсендә 2 егет, ир белән хатынның бер-берсенең кәефләрен, күз карашларыннан аңлаганны сеңдереп үскән. Бу кагыйдәләр үзләре әти-әни булгач интуитив рәвештә дәвам итә. Хатыныңның кәефен, халәтен тоемлап бетерә аласыңмы? Бетерәм. Мин аның муенының төшүеннән үк сизәм. Хәзрәк аска карау түгел, арттан карап башы булайрак китә башласа, һәм әйтәм, кәеф юк. Кайтып күрү белән мондан пешмактан чыгып берәр нәрсә сорамаса, кәеф юк, значит. Шулай. Киленнәр белән, менә Лилия белән, Лилияны бик сабыр инде ул минем диде, Дилүс. Дөрес әйтә. Бик тыныч, рәхмәт кодагыйларга, яхшы тыныч, шундый акыллы кыз тәрбияләгән өчен кодагыйларга. Әни дип кенә тора, бөтенсе риза, бөтенсе отличнаның бөтен сүзе. Отлично. Алып бергән әйберне дә көнендә үк киеп куя, кайтканда да киеп кайта. Отлично гына ди. Бүләкләрне инде бу. Бүләкләрне дә әйе. Балаларны да шулай рәхмәттән башка сүзләре юк, үзләренә рәхмәт яусын. Дәшми калам кайбер чакларда. Ул шуннан тынычлана. Хәзер тормыш иптәшем дә теге кубып нитсә кайнап чыкса, мин дә ахырында нәрсә була. Кайнаган чакларда шамалап сабыр гына дулкынның тынганын көтә белү гаиләдәге татулыкның нигезе. Якыннар, туганнар белән аралашканда да дулкынның салмагы яхшы. Хәер, Хуҗа Әхмәтовлар туры сөйләшсәләр дә гаҗәп эшкерсезләр. Әкиятнең иң күңелле җире ул мөгаен менә шулай дуслар, туганнар, иң якын кешеләр белән бер табын артына җыелудыр инде. Шушы өлешедә дә килеп җиттек әкиятебезне. Чөнки һәрбер гаилә тарихы үзенә күрә бер шундый тылсымлы тарих бит инде ул. Хикәят. Шушы табынга җыелганбыз икән, менә мин монда иң әүвәл күзем төште шушы кортка. Бик күп табында булмый бит ул. Кунакларга куябыз инде, балалар ягытаны. Әбием обязательно алып килдиләр. Әниләрнең, аларның ризыклары да, әйткән сүзләре дә барыбер бала күңеленә кечкенәдән керми калмый бит инде. Менә Раушания апа табын тирәле җыелгач шуңа әйтеп куйды. Баш түбәсеннән короналарыгызны төшермәгез, матур гына утырыгыз диде. Менә шушы баш түбәсендәге түбәтәй төшеп китмәсен өчен ничегрәк килеп яшәргә икән ул? Мин инде укытучы булгаштан балаларга шулай дим, аларның аркалары төз булсын өчен, матур булсын өчен. Мин аларны инде зур булгаштан менә шушындый булып йөрергә кирәк дип, бөкшәйеп йөрмәскә, шуның өчен хәзер үк шулай утырырга дип әйтәм. Моның өчен көндә кагыйдәләрне үтәргә тырышырга. Монсы инде сәламәтлек ягыннан аңлашыла. Монсы тормыш мисалына күчерсәк. Тормыш мисалында гел төз генә җөреп бетеп буламы? Төз генә йөрергә тырышабыз инде. Укытучы кешегә бигрәк тә үземнең мисалда инде без бит гел күз алдында. Шуңа күрә инде төз йөрергә тырышабыз. Матур тотарга, үрнәк булырга тырышабыз. Бүтән үзебезнең эшләребез үрнәк булсын дип балалар, үземнең балаларга да шулай ук инде. Чөнки бит
Ата-анадан үрнәк ала һәрбер бала. Укытучының баласы да бит әле аның. Тәртиплерәк була. Әлбәттә, без ничек инде, без бит 11 ел укып бер дәрестә калдыра алмыйбыз. Калдыргансыңдыр инде берәр дәрес. Юк, кашып кына кара күрше бүлмәгә кертәләр сразу. Юк, бер дәрестә калдырмадым. Әйләләге шакта булмады. Юк, бүтән класс белән эшләре орталар, минеке генә ортмыйдыр, белән бит күрше кабинетта ни бар икән. Шуңа, юк, андый хәлләр булмады. Дамир абый әйтә менә безнең ди барда җырлый дип әйтеп куйды. Бергә җыелгач нинди җырлар җырлыйсыз күбрәк? Китапны башлыйбыз да, җыр китабын соңгы битенә хәтле рәттән. Таң атканчы инде безнең авылга кайткач шулай. Бөтен күршеләр аннан сөйлиләр инде. Шул хәтле искиткеч утырасыз, төне буе йоклый алмадык, сезнең кырга керәселәр килә дип шулай дип сөйләделәр. Шулай. Үзегезнең гаиләнең генә менә бу безнең яшьлек җыры, менә бу безнең кавышкан җыры, менә бу безнең гаилә кылган җырдагы җыр, менә бу җырны яратабыз дигәне бармы? Безнең әти язган җыр бар. Журналлар икесе җырлыйлар. Аны теге безнең белгән кешеләр инде, без кая барсак та, Дамир белән Равшания килгәннәр, үзегезнекен җырлагыз. Бүтән кеше шулай әйтә, бүтән кеше сорый. Әйдә, үзегезнекен бер генә күп җырлап карар инде алайса. Янымда булмагач, күрешеп тормагач, нияме барсы бу дөньяның. Кил бәгәрем, кил миңа, яктыртып дөньяны. Кил бәгәрем, кил сузып кулларым. Дәрестән дә Дамир Равшания җыры икән бу. Ишеткән юк иде. Юк, шундый шулай. Гаиләдә барысы да бер нотада яшәсен өчен, монда бит инде килен кайнананың да, кайнатаның да, шулай ук инде кыз ягыннан да әти-әниләрнең бер сүздә булуы кирәк, балаларны да ничектер бер юнәлештә генә киңәш биреп тәрбияләргә кирәктер дип әйтәбез инде без. Менә бу нисбәттә ничегрәк? Безнең көйләнгән коралар белән дә кем әйтмешли, игезәкләр шикелле. Бер бәйрәмне дә, бер нине дә гөмбәгә барасы булса, кыда сәгать 4-тән килеп җитә, кыда айда китте гөмбәгә. Китәбез дүртәүләп, җиләк вакытында җиләккә килбергә. Балаларның кыек якларын күрмисез инде. Без бит иң кадерле балалар. Без проблемны, без чиракта, кадерле теге, матур иттереп кенә кайтып керәбез без, әллә нигә бер. Шуңа теге, иң яратканнары без. Без шаллыда туйдырып бетермибез аларны. Кадерләп безне көтеп кенә торалар. Бәләкәй чакта да, аннан соң да үсә төшкәч тә Дилисның туган көнен авылда зур итеп үткәрә идек, аннан шаллыга кайткач зур итеп үткәрә идек дип сөйләде әни баягына. Үзегезнең балаларның туган көннәрен шулай туганнар белән җыелып, истәлек итеп, күңелләренә уелырлык итеп калдырырга тырышасызмы? Мөмкинлек булса, шаллага кайтабыз. Бүтән туганнар анда булгач, балалар күп, 15-16 бала җыелалар хәзер. Һәрбер двоюродныйларның балалары белән һәрберсендә 3-3 күп. Без гади кешеләр. Гади менә бергә очрашабыз, сөйләшәбез, рәхмәтебезне әйтәбез дә, киләсәтнәгә безгә киләсез дип китәләр, бетте шуның белән киләсәтнәгә җыелып тагын да барабыз. Без менә шушлай гел балалар белән бергә, оныклар да шушында, балалар да шушында. Минем карт 85 яшьлек әни белән әти дә шунда. Менә быел мин 60 яшемне әтием белән әнием аякта йөргәндә үткәрәмне. Укчылар әйтәләр, үткәрәсең диләр. Үткәрәм әйтәм, минем бит әтием, әнием исән аякта йөреп торалар, мин алар өчен үткәрәм әйтәм, аларның бәйрәме. Иң зур кызлары мин аларның. Күңел һәм йөрәк кушканча сөйләшү булды бүген. Менә Равшания апа әйтеп куйды бит, бик җайлап кына, күңел кушканча яшибез инде без дип. Гаиләнең бөтенлеге менә шул күңел кушканча яшәүдәдер инде ул, мөгаен. Һәм шушы бөтенлек сездә дә һәм инде безне караган һәрбер гаиләдә дә дәвам итсен иде. Сезгә бик зур рәхмәт. Без бүген Равшания Дамир җырында ишеттек. Аның мирас буларак инде балаларына күчкәненә дә шаһит булдык.
һәр гаиләнең шундый тапшырырлык кадерле яткәрләре, мираслары булсын. Алда күрешәчәк гаилә учакларында да. Сезгә исә Шаулыдан ары ничә сәгать эчендә ялт итеп олы сумкалар күтәреп килгәнегез өчен, вакыт табып күрешкәнегез өчен, Алла рәхмәтләребезне җиткерәбез. Исән-сау булыгыз. Рәхмәт. Яусына,